Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Татарстанда коронавирустан 29-нчы үлем очрагы теркәлде. Вафат булучылар кайдан? Веселый горки аттракционында күңелсез хәл, карусельнең бер өлеше рельстан төшкән. Яшьләр үзәкләрендә капиталь ремонт эшләр барышын министр Дамир Фаттахов тикшерде. Татарстанда коронавирустан 29-нчы үлем теркәлде. 23 июньдә 71 яшьлек Нурлат районында яшәүче вафат булды. Ул район үзәк хастаханәсендә 2 яклы пневмониядән дәваланган, үпкәләрне ясалма вентиляцияле аппаратына тоташтырылган булган. 8 июльдә шәһәрдәшебезнең үлеме теркәлде. Коронавируска каршы көрәш буенча оперштабның аның яшен атамый. Пациент 5-нче шәһәр хастаханәсендә 2 яклы полисегментар пневмонияның авыр дәрәҗәсе белән катлауланган COVID-19 вирусыннан дәваланган. Хроник авырулардан җәфа чеккән. Ике очракта да үлемнең сәбәбен патологоанатомик экспертиза раслый. Соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирус белән авыруның 30 яңа очрагы ачыкланган. Алар арасында 4 шәһәрдәшебез бар. Пандемия башланганнан бирле республикада COVID-19 вирусы белән 5278 кеше зарарланган, шуларның 784-те Чаллыда. Күңел ачу күңелсезлеккә китерә язды. 18 июльдә Җиңү паркында эшләгән вакытта Веселый горки аттракционы конструкциясенең алгы өлеше өзелә. Моны шәһәрдәшләребез камерага төшереп алган. Вакыйга турында тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Кадрларда аттракционның бер өлеше рельстан төшүе күренә. Бу вакытта карусель эшләгән, анда балалар булган. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Аттракционның декоратив элементы ышкынган булган. Мәдәният һәм ял парклары директоры сүзләренә караганда, мәсьәләне урында ук хәл иткәннәр. Ата-аналар ягыннан парк җитәкчелеге адресына бернинди дә дәгъвалар булмаган. Вред здоровью никакой не принесен ребенку, нет даже царапины. Мы общаемся, каждый день мы звоним, узнаем, как состояние ребенка. Дети были пристегнуты, и это их спасло, то, что они пристегнуты. И то, что из каких материалов это сделано. Данный материал, декоративный элемент, он сделан из углепластика, то есть это облегченный, это не металл, это облегченный материал. Барлык аттракционнарның техник торышын сезонлы файдалануга тапшыру алдыннан мәҗбүри рәвештә тикшерәләр. Веселый горкида искәрмә булмады. Аңа эшкә рөхсәтне парк җитәкчелеге Санкт-Петербург компаниясеннән алган. Шәһәр башкарма комитеты мәгълүматларына караганда, тикшерү нәтиҗәләре буенча беренче кабина конструкциясенең декоратив элементларын беркетүнең механик дефектлары килеп чыккан. Шәһәр прокуратурасы да үз тикшерүен оештырган. В ходе надзорных мероприятий будет дана правовая оценка правомерности эксплуатации подвижного состава, полноте и своевременности его технического обслуживания, возможности дальнейшей безопасной работы. И с привлечением соответствующих специалистов будут установлены причины возникшей неисправности. Проведение проверки поручено прокурору города Набережные Челны. При наличии оснований будут приняты меры прокурорского реагирования. Әлеге Веселый горки аттракционы килүчеләр өчен ябык. Аның эше прокурор тикшерүе тәмамланганнан соң башланачак. Мәдәният һәм ял парклары директоры аңлатып узганча, калган аттракционнарның да техник торышы кабат тикшереләчәк. Эльвина Андреева, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллы предприятиесе һаваны саклау кагыйдәләрен бозган. Бу хакта экология министрлыгы хәбәр итә. Казан проспекты урамындагы төтен суырткыч турбаны җирле халык төшереп алган. Халык контроле ярдәмендә фотоматериаллар Татарстанның экология һәм табигать ресурслары министрлыгына җибәрелгән. Шуннан соң Кама буе территориаль идарәсе инспекторлары эш шартларын ачыклый башлаган. Әлеге пычра һава чыганагы булган асфальт-бетон заводы агымдагы елның май аенда эшли башлаган. Тикшерү барышында ачыкланганча, әйләнә-тирә мөхиткә тискәре йогынты ясый торган объект дәүләт исәбенә куелмаган, пычраның чыганакларына инвентаризация үткәрелмәгән, тузаны чистарту җайланмалары тиешле паспортларга ия түгел, чистарту нәтиҗәләрендә производство контроле алып барылмый. Административ хукук бузулар турында Россия Федерациясе кодексы нигезендә юридик зат административ җаваплылыкка тартылган. Ачыкланган хатларны бетерү турында күрсәтмә бирелгән. Татарстанда һөнәри белем бирү оешмаларына керү мәсьәләләре буенча кайнар линия эшли. Республика көллиятләренә һәм техникумнарына төп һөнәри белем бирү программалары буенча кабул итү кампаниясе башланды. Керү өчен документлар 15 августка кадәр мәгариф оешмалары тарафыннан кабул ителә. Мәгариф һәм фән министрлыгының дәүләт хезмәткәрләре тарафыннан эш вакытында үз-үзен тоту кагыйдәләренең үтәлүе һәм бәхәсле очракларны җайга салу буенча комиссиясе кайнар линия оештырды. Шалтыратуларны урта һөнәри белем бирүне үстерү белгечләре кабул итә. Телефон аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шалтыратулар 8-843 294 95 83 яисә 8-843 294 95 35 номерлары буенча кабул ителә.
Şəhərdə yaşlar üzəklərin kapital remontlау qısalarında aktiv iş alıb baralan, naqlab tüzükləndirilə turğan uçurzenlər arasında Şolanın nur həm şadlıq yaşlar üzəkləri var. Remont işlərinin barışı bilən şəxsən tanışı üçün şəhərə Tatarstan Respublikasının yaşlar işləri boyunca ministri Damir Fattahov kildi. Толырaq məlumat alğa taba. Nur яшьләр үзәгендә капиталь ремонт барлык юнәлешләр буенча да башкарыла. Фасад, бинаның эчке реконструкциясе, коммуникацияләрне алыштыру. Эшләрне 30 августка тәмамларга тиешләр. Сегодня вот только что мы имели возможность с Наилем Гамбаровичем провести рабочую встречу, где подробно в том числе обсудили молодежный центр НУР и договоренность такая до 30 числа. Руководитель исполкома тоже знает эти задачи, да? До 30 числа молодежный центр НУР должен быть наконец-то завершен и открыть двери для нашей молодежи. Объект быел 5 елга исәпләнгән республика программасына кертелгән. Аның кысаларында Татарстанның 30 яшьләр үзәген капиталь ремонтлау планлаштырыла. Бу максатларга 2 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. НУР төзекләндерүенә 176 миллион 900 мең сум алган. Он такой долгожданный ремонт. Уже 3-й год мы заходим сюда с капитальным ремонтом. В предыдущие годы тех ресурсов, которые выделялись, по чуть-чуть их не хватало для такого глобального молодежного центра. В Набережных Челнах одни из самых больших молодежных центров в республике. Яшьләр үзәкләре саны буенча Чаллы шулай ук алдынгылар рәтендә. Безнең шәһәрдә 4 ире оешма. Бу һичшиксез байлык дип билгеләп үтте Фаттахов. Әмма алар берничә дистә ел элек төзелгән һәм реконструкция таләп итәләр. Ресепшн с администраторами. Позади меня добавляем света в пространство, вырубаем окна. Здесь будет гардероб за стеночкой. И напротив гардероба локеры для молодежи. Главное, чтобы фактическое исполнение реализации соответствовало тем эскизным проектам, которые были проработаны. Нур белән бер рәттән шатлык яшьләр үзәгендә дә капиталь ремонт бара. Аңа 70 миллион 700 мең сум акча бүлеп бирелгән. Шатлыкны реконструкцияләү узган елны башланды. Хезмәткәрләрнең сүзләренә караганда, яңарту үзәкнең 25 еллыгына бик яхшы бүләк. Үзәк хезмәткәрләре иң кыйммәтлесе дип музыкаль иҗат өчен яңартылган киңлекне атады. В прошлом году часть помещений с той стороны были отремонтированы. Там сейчас у нас функциональный зал, хореографический, фитнес-зал, кабинеты, проектная мастерская, кабинеты работы специалистов. А сейчас вторая очередь ремонта, которая должна быть закончена в этом году, к началу учебного года. Үзәкнең дизайны бик үзенчәлекле булырга тиеш. Мәсәлән, иске лампаларны заманча геометрик формадагы яктырткычларга алыштырганнар. Моннан тыш фасад төркемен яңарту буенча дизайнер проект эшләнгән. Шатлыкның арткы ишек алдында ачык һавада җәйге кинотеатр барлыкка киләчәк. Яшьләр үзәге хезмәткәрләре яңа уку елы башына ук яңартылган мультиформатлы иҗади киңлек ишекләрен ачар дип өметләнә. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда яшь педагогларны мәктәпләргә беркетү буенча юл картасын кабул иттеләр. Аны үтә укытучыларның мәктәп коллективларында адаптация срокларын киметүгә китерәчәк дип саный партияның яңа мәктәп проекты координаторы Асия Тимирясова. Юл картасы нигезендә республикада педагогларга һөнәри юнәлеш бирү һәм аларның хезмәтен популярлаштыру буенча тулы бер чаралар комплексы үткәрү планлаштырыла. Педагог белем алучы студентларның киләчәктә эшкә урнашачак оешмалар белән үзара хезмәттәшлегенә төрле вариантлары, шул исәптән виртуаль экскурсияләр, презентация һәм башкалар планлаштырылган. Моннан тыш яшь укытучылар методик берләшмәләре эшендә катнашачак. Бу сезгә эшкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205 342.